20 августта Зәйге Татарстан Республикасы министры Владимир Леонов эшлекле сәфәр кылды. Сәфәрнең максаты районның спорт инфраструктурасын карау булды. Аны район башлыгы Разиф Кәримов сатып йөрде. Зәйдә спорт һәм сәламәт яшәүгә игътибар зур. Районда 2453 кеше спортның 19 төре буенча шөгыльләнә. Район шәһәрдә 179 спорт корылмасы исәпләнә. Универсал спорт мәйданчыклары артуы аеруча куандыра. Владимир Леонов сәфәрен Яшьлек Боз сараеннан башлады. Биредә 540 малай һәм кыз хоккей, фигуралы шоу, гер спорты, нефис гимнастика белән шөгыльләнә. Кунак биредә Олимпия чемпионы Евгений Давыдов турындагы күргәзмә белән кызыксынды. Алдагы объект спорт сәламәтләндерү үзәге булды. Министр үзәктә барган капиталь ремонт барышы белән танышты. Әлеге объект моннан 300 ел элек файдалануга тапшырылып, масштаблы ремонт эшләре ясалмаган иде. Министр игътибарыннан энергия стадионы белән сәламәтлек мәктәбе дә читтә калмады. Ул аларда узган шөгыльләрне карады. Барс мәктәбендә 6, Зәй спорт мәктәбендә исә 7 спорт төреннән шөгыльләр алып барыла. Министр чаңгычылар әзер торган Олимпия чемпионы Федор Симашев исемендәге спорт мәктәбе, аның уңышлары белән аерым кызыксынды. Тулаем алганда райондагы спорт юнәлешендә эшчәнлектән канәгать калды ул. Я с удовольствием всегда приезжаю в Заинск. Зәйгә теләп киләм. Спорт яратучы, төзек, матур шәһәр. Ул динамик үсештә, бирдә яхшы якка үзгәрешләр күп. Спорт юнәлешендә күп эш эшләнгән. Без республикада иң яхшы, зур уңышларга ирешкән мәктәпләрнең берсендә басып торабыз. Бу сезонда озак еллар көттергән бассейн ремонтлана. Сезгә тагын бер бассейн төзергә, спорт мәйданчыкларын модернизацияләргә исәп бар. Алдагы сезонда ябык футбол манежы төзү нияте дә юк түгел, ди Владимир Леонов. Соңыннан министр спорт активы белән очрашты, аралашты. Юлия Казамарова, Денис Ипатов, Рәзимә Кашапова, Татарстан хәбәрләре.